матур жырланы сайрап кына, яши күйләрдә сайрап кына. Зайнап ул признанный җырчы Московской области. Аны бик кеше бик хөрмәтле, бик ярата. Менә ул меңнәгән сабан туйда, меңнәгән мероприятиеларда бөтен җиргә принимает участие, бөтен җиргә җырлый. Все в основном бескорыстно. Сәлмесіз, мен Зайнапның сіңілі буламын, апасы. Мына күнде біз бір семьяда өстік. Зайнап кішкенеден берлі, 3 yaşından берлі жырлый, бик матур жырлый. Ол Спас районында жырлап, мектептен конкурсларда бірінші орынларны яулап, бик орындар алған кіші. Яштан үшінде матур жырлап, авылымызда концертлар күрсәтіп, үзінен сахнеде бала чактан берлі үзін күрсәтіп үсте. Біздің семьяда абыйларыбыз Казанда консерваториялар бітіріп, укытучылар болып, зор кішілер болып, Зинят Хасановлар нәсілінен. И шулай абыйыбыз да баянда бик каты емне уйнап, жырлата иде семьябызда. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мен буламын Нурия Алиевна Ахмеджанова. Зайнап Сулейманованың кече сіңілі буламын. Біз Тукай авылынан, Горьковский областан. Біздің гаиләбез бик зор иде. 6 кыз, 1 малайыбыз, бірінші малайыбыз. Һәм біз бик дос үстек. Біздің семьябызда музыкаль күңеллеләр идек. Абзиебіз Хüseyin баянда 8 яшьтән баянда уйный башлаган. Зайнап гомере буе бала чагадан җырлап йөрде ул. Мен аның янында бер сәк җырлый идем, инаңда тагы нәрсә. Без бик шат, что безнең сеңелебез Зайнап шундый матур җырлый, бик киңәнәбез татар халкы өчендә. Бик зур шатлык, авылыбыз өчендә яратып тыңлыйбыз аны. Зайнап Мәскәүгә килгәчендә, Мәскәү каласында, Подольск шәһәрендә отдел культураларда эшләп, сәхнәләрдә үзен концертлар сәхнәдә куеп, зурыннарга ирешеп, шундый югары дәрәҗәләргә ирешеп, менә инде Мәскәү каласында да концертлар оештыра. Бик зур рәхмәт үзенә, саулык телибез, исәнлек, киң ризыклар. Шулай күп еллар сценада, сәхнәләрдә үзен күрсәтеп, иҗатын зайтырга, иҗатын итәргә язган булсын. Уңышлар телибез. Bakşavayım kere, hoş hisler berkele, sirinler şaşakka bürlense, süngüyen sirinler, sinsügen sirinler, gümlüme yakın bir nerse. Jırlarım jırlasam, sen barını oylasam, Көңілімді бітмәслік маңсара. Қанатылар қайрылған, юлыбыз айрылған, біз бірге болырға юк шара. Hürmetli dostlar, yine bundaydı başlanan eğitimleri. Zeynep көп yıllar boyunca jırlap görüyor. İki taraftan da etmişti. Onu bolalar boğuşasından birle kurup bilgen ekan. Hem onun talantlı ekanini bilgen, hem onu göstergen. Mine bu günde şulaydı Zeynep hanım 25 yıl boyu şunda estrada çıkış yapayı. Moskova estradasında da, sahnasında da, Moskova ülkesinde de. Men onun özünde mine Moskova ülkesindeki cemiyetden işley başlagandan birini bilen. Biz onun bilen Moskova ülkesinde saban toylarda kumpirleri yarıp çıktık. Saban toylarda oyla indi şara olsa da Zeynep her vakit
Алда һәр вакыт әзер, һәр вакыт килеп җырлап китә, кешеләрдә шок катырып китә үзенең матур тавышлары белән. Шуңа күрә Зәйнәп җаным, сиңа зур рәхмәт. Менә шушы менә яхшы катнашкан өчен, яхшы үзең тормышта һәр вакыт алда булган өчен, шундый матур тавышың әле күп еллар буена саклансын, күп еллар буена шушы матур тавышың белән безнең менә залда утырган тамашачыларны да сөендереп тор. Шулай бит, иптәшләр. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. İcat dişen yaktı ütsün, karangıda yugalma. Kalınla Tatarların ikisini yaratar. Köprü uçraştı kalınlarda, savanturlarda, beylenlerde. Bizden bir maktav gramatası tapşırabız kalınla Tatarlarından. İçkinegine bülek. Siz yurttaşlar. Mında kalınla Tatarları Zeynep'ni yaratabilir. Biz paşandıklarımızı Zeynep'ni yaratabiliriz. Rahmet onlarına. Biz uydularda gibi hatır günü ütkərəbiz. Şehitler atkan yerde, paşandıklar Şimenov karasında. Ütken yılı Zeynep eydi. 2 günde yine olsa da gelip giderdir. Sizin şunday tantanalı kişi mezhelisken diyeri. Abdullah alıp 2 günde yine olsa da gelip gitti. Rahmet onlarına. Yübeleyin bilen kız. Da. Şimdi başında olmuşlar diye sağlık selametlik. İsine gram. От имени Татарской автономии города Подольска Московской области мы тоже хотим поговорить с нашим председателем Файзуллиным Валерием Анваровичем, вручить грамоту нашей Зайнеп, нашей руководительнице, которая много лет уже ведет коллектив татарский напев. Мы с удовольствием вручаем вам эту грамоту. Желаю вам больших творческих успехов. Qadrli do'stlar, mana bulay Мәскәүнең инде уртасында bulay татарлар җыелып, иркеннәк татар җырларын тыңлап, татар көйләрен карап, шундый безнең талантлы, исключительный җырчылар да бар Зәйнәп кебегрә. Ул менә булай без җыелыш, ул үзе бер шат, наверное, бер бәхеттер дә. Вот, шуңар бу концертларга без с удовольствием җырлыйбыз, но особенно Зәйнәпкә иш шуда җаратып, ныгытырып җырлыйбыз инде. Зәйнәп безнең татарлар белән Московской областьта, Мәскәүләр дә булалар. Менә инде пользуясь значит, моментом, менә посмотрите канал YouTube штаб татар, да? Без инде иң популяр организация бүген монда Мәскәүдә. И шунда без берничә Зәйнәп турында уникальный фильм төшердек. Менә карагыз аны, аның творчество турында, значит, выступлениялар, җырларын инде. Менә бик сезгә, мин уйлыйм, бик кызык булачак ул. Biz Зәйнәп сезне котлыйбыз, узын гомерләр. Без инде икенчеләй менә бу кешеләр белән, наверное, Кремль сәхнәсендә сезне күрәбез. Штабы Татар Москвы, мин анда булгалыймын, мине бик анда чакыралар. Ул бик безгә кирәкле, безгә ул якынлаштыра безнең татарларны, дуслаштыра, кавыштыра. Безгә ул бик кирәкле, файдалы татар штаб дигән, ничек әйтим, дом культура, җыелыш. Яшьләргә бик тә кирәк. Безнең татар, безнең малайларыбыз, кызларыбыз өйләнешсеннәр үзебезнең мөселман халкына. Ул безгә кирәкле әйбер. Рәхмәт андагы Рөстәм Фаизовичка, ул безнең анда руководитель. Менә бүген Зәйнәп Сөләйманованың бенефисы. Бенефис ул артист кешенең тормышында бер иҗади елның бер этапы. В данном случае этап продлился 25 лет. Зәйнәпне мин 30 елдан артык беләм. Ул менә Мәскәү сәхнәләрендә
Мәскәү өлкәсе сәхнәләрендә бик популяр җырчы. Менә безнең Туган як фестивале 20 мәртәбә узды. Һәр фестивальдә ул җырлар узды. Халык менә күргәнебезчә Зәйнәпне яраталар. Ул чынлап та бик Sönürüm kile orunları yüksek de bildiriz olur. Rəhmət sizə də anışlarlar. Sizə bir söyləmə. Damlaqanda olsun, damlaqanda quz, İçimdəki soyun soğuk, Yündəki çürü bana verədir, Yüreğində olmayan gücü var. Rəhmət bizlər, yaşıraq uçraşı, uy duyğularımızın mutlaqlaşı. Her uçraşımız sizden hem bizden için onu beyrenmesiydi. Biz yaşayız kazanlardan şiddet. Yazmış bizni şulay taratkan. Faydağına yaşasak da Xuday bizni Tatar kişisiydi yaratkan. Jırlarını, mыңнарны яратып яшеймін. Һәм укыдым шуларга бик күп еллар буе. 20 ел татар Подольский шәһәрендә татар мыңнар җырлар төркеме ачканыма 20 ел анда эшлимен инде. Һәм Мәскәүдә Сөмбел ансамбле ачтым әле. Һәм үзем Талиян җыр театрының солисткасы. Һәм киләчәгем дә Алла кушса, шулай татар мыңнарын саклап, татар җырларын саклап, татар традицияларын саклап һәм үстерү эшендә эшләргә җыенамын. Алла кушса, Ходай насыйп итсен. Jana söylenin bilen sırlaşıp yaşav matur, yaşav şunday matur dostlarına muğlar iləşip yaşav matur, yaşav şunday matur dostlarına muğlar iləşip